Хәерле көн, хөрмәтле җәмәгать. Менә ышанмассыз. Кем ышанмый, анарга куя алам видеоны. YouTubeка күрсеннәр. Башта мин татарча башлыйм дигән идем, татарча. Шунасын инде мин әйтәм, урыс телендә сөйләшкәннәр ачулары килер, гел урысча бирми, татарча да татарча. Алар гел куркыта бит, отписываюсь дип. Урысча сөйләдем. Сөйләп бардым, бардым да, шунысын мин әйтәм, ә, аларга бәлки бу тема кызык түгел, якын түгелдер дип, инде туктаттым да, үзе туктап киттеме, татарча тотындым сөйләргә. Анда нәрсәдән башлап киттем, безнең татар халык әйтеменнән башлап җибәрдем. Ана теле белән кермәгән, ә, ана Сөте белән, эй, уйланып теге машина миңа килмиме каршыма дип. Ана сөте белән кермәгән, тана сөте белән керми дигән. Татар халык әйтем бар. Шуңа күрә мин анда инде бер мизгел сөйләгән идем. Э, мәсәлән, санэпиднадзорда баш табибның саркатибе Урыс ханымы татарча сөйләшәдер, Наталья дип. Анда Холоденко дигән бер ир татарча сөйләшәдер. Хатта мин нидә базарда барсам, анда алар нәрсә, контролер булып вакытта гөрләп торадыр ул базар безнең. Контролер булып эшләгән мин гел татарлар дисәм, берсе арасында марҗа булып чыкты. Ул татарча саф телендә сөйләшәдер. Бәлки татар арасында авылда торгандыр. Шуннан соң тагы инде кемне сөйләгән ием. Менә бу тарафта инде базарда Сарман районыннанмы керәшен хатыны, а ире мин аны бер я мари, я удмурт мен әйтәм. Алар татарча оста сөйлиләр инде. Шул дисәм, юк дигән була, мин урыс ди. Урыс инде, кияве татарча сөйләшә. Ну, татар хатыннары шундый булырга тиеш, керәшен булса да. Шуңа мин әйтәм, хөрмәт итәм кайсы, кайсы вакытта шулай итеп салам әйтәм. Керәшеннәр молодец, алар телен онытмый ичмасам. Безнең мусулман татарлар яхшы атлы булам ди, әллә ялкаумы, әллә нәрсәме, ә керәшен ул инде без анарга теге Нәрсә, казый диләр, судья. Казый түгел без аларга. Алар үзләре сайлаган ул юлны, кемдер тыгыла, нәрсәдер дип кайсы вакытта комментарий әшәке язган булар. Җәмәгать безнең менә теге мин Гагаузида булган чакта Гагауз бер депутат элек булган әйтәдер, төркләр килә, анарга килә Рәсәйдән кемнәрдер, ул православ халык дип, без ди туганнар бер яктан дип килә Төркиядән. Төрк теле тугандаш тел дип. Ул чыга да әйтә. Безнең халкыбызда ике канаты бар ди. Бер канаты ди, менә шушы дин ди. Шул канат безне безне шул э, берләштереп тора ди, шул теге православ халыклар белән Рәсәй менә шулай ди. Икенче канат ди, ул ди телебез ди, төрки телебез ди, төрки э, дөньяның төрле халыклар белән берләштереп тора ди. Шуны әйтәсем килә. Ул менә сез бәйләнәсегез килсәгез, бәйләнегез милләттәшегезгә, кем туган телен белми. Анда хаклы буласыз. А монда ул инде бабалары кайчандыр сайлаган, без аларга Ни әйтә бит, Бог им судья, шуңа күрә нәрсә дип, казыймы, хөкемчеме дип әйтергә татарча дөрес. Аллаһ Тәгалә үзе белә. Алар да үзе белә. Мин әле хатта күрдем, кайсыларын алар ислам диненә кайткан, кергән. Әле мин э, хатта Оренбурда караган идем, архивны шунда таптым. Беләсез бит инде, Нагайбак, Нагайбак дигән. Шунда берсе гариза, жалоба язган. Э, менә малай сөйләдем инде бер. Ул теге патша манифесты чыкты бит октябрь аенда. Шунда рөхсәт динне сайларга. Ул вакытта менә хата булмас әйтергә. Э, чувашлар бик күп ислам диненә керде. Алар инде соңдан кемдер әйтә, алар ди хата эшләделәр, татарга әйләнеп беттеләр. Мин инде бер аерым шуны карарбыз ул теманы, Алла бирсә. Ә, нәрсә әйтәсе килә? Бу малай ата анасы өстеннән язган полициягә. Мин ди, әнием ди, теге татар сәүдәгәрләр белән алар ярдәм иткәч, ул ди ислам диненә керде ди, ну кайткан инде. Ул вакытта бит әле беләсезме, башкорт ханымын теге 1730 еллардамы, ул теге православиегә барган да, кире кайткач исламга, аны яндырганнар хатта. Ул Пикульның Валентин китабында язганда, болай да беләләр башкортлар, без кардәшләребез белә ул нәрсәне. А бу инде патша манифесты Николай II рөхсәте белән инде алар э, диненә кайта ала. Шуңа күрә ул Монагайбак ханымы кайткан ислам диненә, ә малае кайтасы килмәгән. Э, бу хатта аны өенә кертми икән. Шуңа күрә бу анасын өстеннән шундый гариза язган полициягә. Мин шуны укыдым хатта. Менә шундый хәлләр булган. 90 еллар башында мин нән интервью алган иде. Кама таңнары дигәнме, әллә ничектер юк, икенче төрле инде ул, әйе, татарча гәзит. Шунда ул мин миндә булмады инде ул. Булмады или миндә ул хатта әйтәсем килә. Шундый фикер, ә бәлки ничектер шуңа якын бер мәгънәле булгандыр. Ә ул теге журналистлар, бигрәк тә мөхәррирләрдә, баш мөхәррирләрдә бар шундый гадәт, алар инде куертып җибәрә. Алганда инде баш нәрсә инде заголовок урысча инде язып куйган шунда. Татарча белгән урыс безгә туганнан якын дип. Шуны минем бер туганым бер туганым шунда э, ни ачуланды да, менә син мине ди урысны якынрак күрәсең. Так син бит татарча беләсең нәрсә инде алайса белән. Ул теге кем татарча белми, шул хак шуны э, кеше өчен э, шуңа кагыларга кагыла инде ул. Ә мәсәлән, бер туганы татарча сөйләшкәч, инде а, ул теге бер ризыкны шунда үләндә э, печәнгә барган их, шул бер генә гәзит, минем фотографиям шунда әллә ит кисәген салган, әллә нәрсә, мин аңа ачуланган идем. Ул инде бер сәбәп эзләде дә, Менә шуңа күрә мин э, болай ул гәзиткә шулай мин дип битараф ди. Чөнки син әйткәнсең, миннән туган якынрак бармы дип, ул минчә мәгънәле, анарда сүз тәнкыйть булмады инде. Шул әйтәсем килә. Кем теләде, ислам диненә кайтты, мин аларга бер дә бер сүз әйтәсе килми. Мин әйтәсе килә, менә татар иҗтимагый Әйтмим мин башта мин аны бер ни тагы бер сүз кушсам, инде миңа кушырга кирәк, Рәсәй күләмендә тыелган дип. Э, мин аны бер вакытта ул минчә сөйләдем инде. Алар э, активистлар булып бирде, лидерлары берничә кеше миңа килеп сөйләшеп киттеләр, хатта татар телендә дә белмиләр бер нәрсә дә. Мин аны уйлап тордым да, бәлки ул ничә ел дәверендә бер татарча юньләп өйрәнмәделәр. Мин инде шундый фикер дә туды. Яшерен сер, әллә алар максатлары икенче булдымы? Э, тормышта бер байлыкка ия булырга, чөнки анда җитәкчеләр, безнең шәһәр җитәкчесе, миңа соңыдан мин депутат чакта, аны Казан белән ул капма-каршы чыккан җитәкче белән шунда э, миңа очраштык ничә тапкыр, мин депутат бит ул, миңа ярдәм кирәк, имза куерга. Миңа зарланып әйтәдер, мин аларга Хатта э, фатирлар бирдем, э, биналар бирдем кибет өчен. Алар мине менә э, баш тарттылар миннән дип шулай дип әйтте ул, зарланды. Шулай ничә ел дәверендә алар татар телен өйрәнмәде. Ә шуның янында урыслар, мәсәлән, татарча сөйләшә. Шуңа күрә мин аны теге татар әйтеменә башлап җибәрдем дә, ана Сөте белән кермәгән, тана сөте белән керми дип, мә вакыты бетеп бара икән монда. Шул әйтемне мәгънәсен сөйли башлаган идем аларга. Менә беренче бүлек итеп. Сезгә дә бәлки шулай булыр татарча. Дәвамы булыр, Алла бирсә, тыңларсыз. Менә бу беренче бүлеге шуның белән тамам. Исән-сау торыгыз.